Хәерле кич, ел тәмамлануга санаулы көннәр калып бара 2024-не нинди хисләр белән озатабыз, киләсе елга нинди өметләр белән керәбез, кунакларыбыз белән студияда фикер алышырбыз. Һәр елдагыча уңышлары да, югалтулар да булды. Әлеге елның тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калыр, узып баручы 2024 ел. Нәтиҗәләр ясар вакыт килгән кунакларыбыз белән исәнмесез башлыйбыз. Исәнмез, менә 2024 ел нинди ел булды һәм нинди хисләр белән озатасыз сез, журналистлар, Илнар, бу елны? Мин бу елны киләсе ел бу елгысыннан яхшырак булсын дигән өметләр белән озатам. Елдагыча. Елдагыча, чөнки без безнең яңа елга өметләр белән кергә ияләнгән, шулай гадәтләнгән. Әмма кызганыч елларда ул өметләр бик акланып бетми. Әмма өметсез шайтан димәктәй барыбер өметләнәсе килә инде. Искәндәр әфәнде, шәхсән сезнең өчен нинди ел булды? Мин сөйли башласам озаккарак китәр инде әлбәттә, чөнки бик эчтәлекле ел булды, бик кызык булды, үзенчәлекле ел булды, авырлыклар да булды, казанышлар да булды. Мәсәлән, менә бик матур түгәрәк даталар булды, менә фән өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә, мәсәлән, университетның юбилее булды бит инде. Университеттагы татар бүлегенең 80 еллыгы булды, бик матур чара булды һәм бик мәгънәле чара булды, бик эчтәлекле чара булды. Әлбәттә, мин монда атар идем безнең институтның татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институтының юбилее, татар энциклопедистиканың юбилее булды быел. Аларны мин әлбәттә олылап искә алам бу вакыйгаларны, чөнки алар безгә үзенә күрә бер этәргеч, үзенә күрә уйлану өчен бер нигез булып торалар. Һәм менә без фәндә нинди урында торабыз, менә әле зур конференция булды, мәсәлән, декабрьдә. Бөтен Россиядән, чит илләрдән энциклопедист коллегаларыбыз килде һәм Татарстанга карап алар соклануларын белдерделәр, чөнки безнең Татарстанда гына шундый институт бар, шундый зур коллектив шушы юнәлештә эшли торган һәм институтның әлбәттә эшчәнлеге бик югары бәяләнде һәм хәтта безнең башкорт коллегаларыбыз әйтте, сез ди островок благополучия дип әйттеләр безне Россиядә, чөнки бездә шундый оешма бар. Һәм буны тагын бер кат БРИКС саммиты да берникадәр исбатлады. Татарстан өчен елның иң зур уңышы менә бу зур халыкара чара булгандыр. Илнар, син килешәсеңме, юкмы? Әлбәттә зур булды. Без инде менә бу студияда БРИКСның нинди оешуы, нинди нәтиҗәләр китерүен бергә карадык, әйбәт уйладык, анализладык. Ул инде зур чаралар арасында иң мөһим чара булгандыр үткән елны. Ул теге дөнья күләме дип әйтәйек инде, Россия өчен генә түгел, инде үткән елны тулысынча карасак, минемчә, менә әле Айваз сорады бит, соңгы 5 ел нинди булды дип. Менә соңгы 3-4 ел арасында карасак, нинди булган арасында, үткән менә 24 ел, ул, наверное, иң шундый тыныч дип әйтмәсәм дә, ничектер стабильность дисәм, ничектер туктап калганрак вакыт булды. Менә 21-нче, 22-нче, 23-нче елларны чагыштырсак. Хәтта 19-нчы елда менә коронавирус вакытында, даже 20-нче елдан башлап, менә коронавирус 20-нче елда, шунардан соң туктап, менә дөнья ничектер туктап торган кебек булды. Чөнки бөтен иң мөһим процесслар менә хәтта башланды 24-нче елга хәтле. Ләкин мин уйлыйм, 25-нче елны безнең иң бик зур үзгәрешләр көтә бездә, безнең илдә дә, дөнья күләмендә дә. Мен инде хәзер мине бәлки эзотерик Алла Тәгалә ышанмай дип әйтмәсәләр, мин мусульман кеше, Алла Тәгалә ышанам, ләкин алдагы ел елан елы, көн чыгыш календар буенча. И менә мин тарихчы буларак карап бардым. Юлбарыс елында башланган процесслар мөһим менә дөнья күләмендә 20-нче гасырдагы. Елан елында ниндидер кирәкле нәтиҗәгә җитә дә һәм елан елында уже процесс бик тиз китә. Тиз үзгәрешләр китә дип әйтәм. Безнең якка менә 86-89 ел менә дөнья күләмендә нинди процесслар, 2001 елны, 2013 елны безнең илне карасак, ул гел үзгәреп тора. Икътисад ни хәлдә булды безнең 2024 елда һәм нинди багаж белән, тәҗрибә белән керәбез? Һәм менә шушы теория икътисадка да проекция ясыймы? Әлбәттә инде монда фикерләр төрлечә була, бит. Бер яктан карасаң, төшенкелек белән, пессимизм белән дәгән анализ ясарга була, икенче яктан оптимистик рухта да ясарга була, бит. Без инде яңа еллардан күбрәк оптимистик рухта фикер итәргә тырышыйк. 2024 ел безнең икътисад өлкәсендә тотрыклыкны тәэмин итү беренче яктан әйбәт елы булып калды. Мәсәлән, Татарстан Республикасында безнең Тулайым төбәк продуктының
3,6%-ка артуы көтелә һәм аның күләме 5 триллион сумнан артып китер дип фаразлана. Икътисадның менә шушы күрсәткече 2,5-3%-тан артып китсә, бу инде икътисадның әз генә булса да үсешкә таба юл алганын күрсәтә. Безнең үзәк банк кредитларны күп алу нәтиҗәсендә килеп чыккан инфляцияны авызлау йөзеннән безнең кредитны алуны тыер өчен үзәк банкның ставкасын күтәрде. Ул узган ел 7,5%-ка төшкән иде, ялгышмасам, 2023 елына ул әкренләп күтәрелде, хәзер тәшкил итә 21%. Мин дөресен әйткәндә бер яктан хуплыйм, икенче яктан бу инде кредит алмау әйбит, ул бит инде кредитның яки ставкалар үсеп китү, шул ук чыгымнарның артуына китерә торган бер сәбәп булырга мөмкин. Икенче яктан гражданнарның әйбит, шәхси гражданнарның аларның кредит портфеле 37 триллион сумга җиткән. Бу бик зур сумма. Менә чагыштырыр өчен бер цифрны әйтергә кирәк. Гражданнарның банк тупланмалары кертеме 54 триллион сум. Кредит күләме бит портфеле 37 триллион сум. Авыл шартларда яшәргә өйрәндек, алга таба да авыл шартларда яши алачакбыз. Билгеле без хөрмәткән шәхес әйтмешли, бик матур сөйлисез. Әмма ләкин әйтегез әле, халык ипи белән май ашырга булсынмы, өстенә икрада ашаячакмы, яисә гомумән ипи генә ашаячак? Ипи белән туз гына. Бу очракта нәрсә кирәк? Бу очракта без инде хезмәт хакларын алабыз. Хезмәт хаклары буенча бер сөйләшкән тапшыруда имам. Реаль хезмәт хакы 9%-ка, 11%-ка артты дип. Бу уртача хезмәт хакы статистика буенча. Әмма дә ләкин медиан хезмәт хакы инде ул. Узган ел мәсәлән 64 мең сум булган 2023 ел буенча уртача хезмәт хакы, медиан хезмәт хакы булган 40 мең сум. Шуңа күрә безнең бүгенге көндә 25% Россиялеләр 25 меңнән 47 мең сумга кадәр хезмәт хакына яшиләр. Бу чиракта әйтергә кирәк, кызганыч каршы, менә шушы инфляция ул кешенең инфляциягә карашы индексы бар, шундый индекс әйме бу генәсе көндә 73% пунктка җиткән. Ул 2016 елында булган 74% пункт. Бу инде теге исторический максимум дип әйтергә була. Чөнки күп кенә кеше инфляцияның чын күләмен 15% җитә дип фаразлый. Бу бит инде кемнең нәрсә алуына, кемнең нәрсә ашавына сөйткәнчә бәйле бит. Кызганычка каршы, менә авыл хуҗалыгында да -3%, безнең Россия буенча күзәтелә, үсеш кызганычка каршы юк. Чөнки бәрәңгегә 80%-ка бәя арткан, шул яшелчәләргә дә бәяләр арткан. Киләсе елга уңыш фаразлана бик алай артып булыр дип түгел. Чөнки быел мәсәлән Татарстанда әйбит, бөртекләр җитештерү, яшелчә, бәрәңге җитештерү, аннан соң техник культуралар җитештерү узган ел күләмендә калды ул. Менә шуңа күрә билгеле бер уйланырга сәбәпләр бар. Әмма дә ләкин минем уйлавымча безнең киләсе елдан пенсияләр индексацияләнәчәк, әйбит, хезмәт хаклары күтәреләчәк, минималь хезмәт хакы шулай күтәреләчәк. Бу инде сөйткәнчә ипелен бай өстенә икра җәеп тә ашарга мөмкин. Субханалла! Шулай дип әйтергә иде инде баштарак. Шуңа күрә яратамда инде икътисадчыларны, иң дипломатик оратор халык ничек итеп әйләндереп сөйләп бирәләр бит, Запаслар әле бар, Аллаһка шөкер. Әле 1-2 елга фондлар бар һәм халыкка иң яхшы хәбәр дип әйтим, ул хезмәтнең югары бәяләнүе. Ягъни ихтияҗ зур хезмәткә һәм югары квалификациялы кеше. Әгәр дә кеше үзенең квалификациясын күтәрсә, ул хезмәт базарында югары бәяләнер һәм хезмәт хаклары начар булмас дип инфляцияны куып җитә. Бу 25 ел өчен генә түгел. Бу гомумән зур перспектива карасан, демография ягыннан артып бармыйбыз. Сәнәгать Аллаһка шөкер әле яхшы эшли һәм ихтияҗ хезмәт кулларына бик зур. Һәм яшәргә мөмкинлекләр яхшы акча алырга Аллаһка шөкер әле бар һәм булачактыр дип өметләнәсе килә.
Иктисад Аеруча зур шәһәрләрдә. Сезнең белән Айрат менә мәдәни чаралар. Ләкин мәдәни чара кешенең дә ашыйсы бар. Шуңа күрә кирип китте ул аңа. Сөйләшик, мәдәни чаралар һәм гомумән менә дөнья күләмендә безнең төп казанышлар нинди булды? Без инде БРИКС саммитын атап киттек, тагын. Алар бөтенесе дә тыгыз бәйләнгән, мәдәниятта, икътисадта, сәясәттә. Әлбәттә инде безнең алдынгы сафта театрларыбыз һәм алтын битлек алулары. Театрыбыз эш битлек алды. Эш битлек алды һәм бигрәк тә Алкамал театрын булганчык еллар һәм хаҗирләр алар илнең иң көчле спектакльләрен рәтендә һәм бу безнең сәнгатьнең югары бәйләвен күрсәтә һәм милли театрыбызның чынлап та гомумән милли мәдәниятне әйдәп бара алуын күрсәтә. Һәм гомумән театр өлкәсе бу ел Камал театры әлбәттә Камал театры инде төп хәбәр яңа бинаның әзерләнеп бетү һәм ниһаять инде тиздән без бик көтелгән чараны көтәбез. Менә кайчан икән рекламадан соң ишетеп без дип өметләнәбез, бездән аерылмагыз. 2024 елга нәтиҗә ясыйбыз, икътисади яктан, тарихи күзлектән, мәдәни вакыйгалар белән бәйләп. Рекламага кадәр без Камал театрының яңа бинасы турында сүз каткан идек һәм күпләргә кызык сорау. Бу ел аны әйдәгез әзерлек ел дип атасак, 25 елның кайсы датасында тулы кан белән эшли башлый дип атай алабыз. Үз өстемә шундый зур җаваплылыкны әйтә алмыйм, ала алмыйм. Әмма Алла бирсә инде 25 ел башындарак тамашачы Камалның яңа сәхнәсен күрәчәк дип өметләнәбез. Һәм инде аның үзенә күрә бер адаптация вакыты да булырга тиеш. Театр өчен, артистлар өчен бер көндә күчеп булмый, ул зур бер хуҗалык, ул хуҗалык кына түгел, ул үзенә күрә бер зур дөнья һәм бер дөньяны бер җирдән икенче җиргә күчерү ул шактый кыен процесс. Бу элекеге тарихта күрсәтә, Мәскәү тарихында театрларның күченүе дә бар. Бу җиңел процесс түгел. Әмма Алла бирсә, безнең тамашачыбыз театрны гына түгел, анда гомумән мәдәниятның алгарышлы формаларын күрәчәк дип өметләнәбез. Бу ел ничектер менә киң прокатка бер татар фильмы да чыкмады кебек. Аннары теге Слово пацана, Зөләйха күзләрен ача кебек сериаллар да төшерелмәде. Җыр, Пыяла җырына да узып, ниндидер татар җыры ишетелмәде, яңгырамады кебек. Әмма менә театр шуннан да шаулады бу ел. Менә без әйтеп киткән Камал театры бинасы, алтын битлекләр. Әле күчерергә өлгермәделәр, элекеге бинасын инде бүлә башладылар. Аннары тагын Сәлимҗановның юбилее булды. Шул хәтле матур иттереп уздырдылар. Яңа премьералар, яңа менә әле фиаздам. Искиткеч премьералар. Менә шуннан да театр бу ел шаулады кебек. Нәрсәгә бәйле булган икән? Гомумән театр ул безнең флагман һәм әйдәп баручы сәнгать тармагы. Ул һәр вакыт шулай булды һәм булачак та. Әлбәттә, аның нигезендә әдәби байлыкта, әдәби мирасыбыз да ята, Аллаһка шөкер, әдәби мирасыбыз әле җитәрлек һәм язучыларыбыз да, актив язучыларыбыз да, шагыйрьләребез дә күп һәм җыр сәнгате дә Аллаһка шөкер ул яктан үсеп бара. Менә Шәрык базары фестивале никадәр зур итеп узды, аны да әйтеп китәргә кирәк. Һәм күпме илләрдән монда башкаручылар килделәр һәм алар гомумән татар җыр сәнгатенең никадәр яхшы үсеш алуын күрделәр. Шул вакытта кино дигәндә ул ничектер ел аралаш бара торган үсеш һәм киләсе елга премьераларыбыз булачак, Алла бирсә. Шул мәсәлән, Гашыйклар табы әзерләнәләр. Бетте һәм Алла бирсә инде киң тамашачы аны күрәчәк. Үзгәреш җилләре булмады бу ел. Каюм Насыйрига әзерлибез юбилейна, киләсе ел Каюм Насыйри юбилей киносы да булачак, Алла бирсә.
Тукайның 140 еллыгына Әле әзерлекләр планнар бара. турында сөйләшербез әйе. Хәзер әле елны озатыйк әле, нәтиҗәләр ясак. Безнең быел гаилә йылы булды. Әйе. Бер мөһим әйберне әйтәм. Мәдәният әлбәттә ул вакыйгалар белән шикләнелми. Һәм елдан ел системалы эш алып барылырга тиеш һәм сәнгатьнең ничектер үсеше, буыннар алмашы да булырга тиеш. Аллаһка шөкер, буыннар алмашы бар. Мәсәлән, шул ук композиторлар берлегендә җитәкчелек алмашында, безнең менә әлеге күптән түгел генә рәссамнар берлегендә дә җитәкчелек алмашында. Яңа кешеләр килә, шул ук вакытта булган кешеләрнең дә мирасы кешеләргә күрсәтелә һәм театр сәнгатенә кайтам, балаларның апу студиясе мәсәлән. Никадәр бу системалы эш һәм аларның театр студиялары киңәя бара һәм без 5 елдан соң яңа буын профессиональ артистларыбызны күпләп хәтта бәлки драматургларны да күрәчәкбез дип өмет. Менә Луиз, аңладыңмы? Нәрсә, икътисад дисең, калганы дисең. Безнең мәдәни дөньябызда барысы да әйбәт. Мәдәният ашап торабыз, мәдәниятне тукланырбыз. Әйе, шулай әйтербез. Менә гаилә йылы булды, узды бит инде безнең. Россиядә. Белмәм булсагыз белегез. Сез мәшһүр. Минем тумсан гаилә йылы. Әйе. Шуннан да бик күп сөйләнде. Шул ук менә гәҗитләрдә, журналларда үрнәк гаиләләр күрсәтелде, язылды. Безнең телеканалда да бихисап марафоннар узды гаиләләр белән. Статистика нәрсә ди? 10 гаиләнең 8-е аерыла ди. Әйе, моңа өстәп менә күп гаиләле, күп балалы гаиләләргә ниндидер ярдәм булган микән? Нәрсәләр менә сөйләвен сөйләдек. Менә реаль ярдәм булды микән? Синең белән сөйләшкәндә син вәгъдә биргән идең, белешеп килергә шул мәгълүматны. Әйе, якынча белештем. Менә беренчедән әйтим, күптән түгел генә рәисебез Рөстәм Нургалиевич чыгышында шундый статистика китерде, 1000нән артык чара уздырылган республика күләмендә гаилә елы уңаеннан диде. Әйме, чараларны бит инде алар мин аңа шикләнмим, узгандыр, 1000дә, 2000дә булырга мөмкин. Ләкин бит инде җәмәгать чара белән генә тамак туймый бит әле. Ул бит әле гаилә булгаҗанның баласы була. Бүген бала үстерү бик чыгымлы. Анда аны ата-аналар бөтенесе белә, кемнең балалар бар. Шуңа күрә мин инде күбрәк сораштым күп балалы гаиләләрдән, мәйтәм, ни дәрәҗәдә сез сиздегез моны үзегезнең гаиләгездә дип индәйме. Мисал өчен менә Актанышта безнең Кирф авылы бар, шунда 11 баланы тәрбиягә алган Венера апа безнең яшәйме. Менә ул бер сөенеч белән уртаклашты. Ана даны медаль биргәннәр ниһаять үзенә инде. Һәм ул әйтә, без менә шушы анаданы медаленнән башка мин бер нәрсә дә күрмәдек безнең гаиләгә ди, һәр хәлдә ди. Хәтта аның ки балалары мәктәптә түләп ашыда икән. Чөнки тәрбиягә алган балаларга ул каралмый икән. Ташламалар бар бит инде безнең мәсәлән күп балалы гаиләләргә, аларга анда керемнәре аз булса, икенче төрле теге район бәлки үзе хәл итә, бушка ашылар мәктәптә. Алар хәтта ки түләп ашылар икән. Менә алар мисалында ул әйтәйин, безне берәр тапкыр чарага чакырдылар Актанышка ди. Булай тулайым алганда, сөйләделәр, газетларда яздылар. Менә сез әйткәнчә инде чынлап та үзебез дә яздык та, сөйләдек тә инде. Ләкин нигездә күбрәк Яшерин Батырын түгел, кагазда калган дигән уй туды. Тагы менә берничә гаилә белән сөйләштем. Менә мәсәлән, Кайбишлар шулай ук 3 бала үстереп яталар. Без хәтта бер чарага да бармадык ди. Алар инде алдагы елларда да шулай ди. Менә бездә бассейн бар ди. Бассейнга башка гаиләләргә караганда күп балалар яртысын түлибез ди. Менә шушындый ниндидер ташламалар бар. Нигездә ниндидер глобаль проектлар, ниндидер масштабный, мәсәлән, әлдә баягы материаль яктан әллә нәрсә булмаган. Татыллыкны менә тыйып яталар. Нишләп булмасын? Менә гаилә елына багышланган истималь безнең күп балалы гаиләләргә, музейларга бушлай керү хәзер. Ләкин ул тәрбиягә алган балаларга калган. Әлеге дә баягы аны бит ипигә ягып ашап булмый аларны. Монда бит менә конкрет ярдәм турында. Рухи азык мәдәният бездә чаралар күп уза диде. Мин демограф вазиятән канагать түгел диде. Мин моны хатын кызларны гаепләү дип кенә кабул итәргә кирәкме, яки аларга булышырга тиеш иратты. Нинди генә чара уздырсак та, нәрсәгә нәрсәсәк та, Искәндәр абый, сез килешәсездер тарихчылар. Кешегә беренче чиратта өмет кирәк. Без бүгенге көннән 10, хәтта 20 тапкыр көнкүреш яктан таймый икелеш мәсьәләсен әйтәм. Шундый заманнарда демографик бумны күргән
беләбез бит тарихтан карап. Менә шул сугыштан соңгы чорлар. Анда бит инде бер 6 пишмаклы, хәтта 4 пишмаклы ите ничәшәр бала тәрбияләгәннәр. Бөтен шул өметкә. Әгәр дә бераз гына менә бүгенгенең кичәгедән яхшырак икән кеше күрсә, аңа миңа калса шул җитә. Күпме генә акча биреп тә инде ул кеше акчаларын дөрес әйткәндә без ничек бүленгәнне кайбер чакларда беләбез. Бик гадел дә бүленми ул. Акча белән генә, нидер программалар белән генә нидер демографик алга китеш булыр дип уйламыйм. Төп максат итеп гаилә елы нәкъ шул демографик алга китешне. Гаилә институтының дәрәҗәсе артты. Менә моны мин үземнән чыгып та әйтә алам. Дәрәҗә дип мин кайтып хатыннан акча баласы алмыйм инде. Гаиләләргә карап, минем шуннан да мин көнләшеп тә куйдым. Кара әле менә шулай. Менә көнләштең нигә бала кайтмадың соң? Менә мин Менә быел нигә син андый? Менә нигә андый? Шараларга йөргән, шараларга йөргән. Шаралардан кайтып килмәдегез. Яхшы, Илнар, журналист буларак, тагын менә әле без әле кагылмадык күп вакыйгаларга, сез ясадыгызмы инде редакциядә бер кадәр теге төп күзәтү соңгы нәтиҗәләр белән язмагызны, тагын инде вакыйгалар ителми калды. Ясыйбыз, вакыйгалар күп әлбәттә. Искәндәр абый әйтмешли, бик катлаулы, әмма менә тарихи күзлектән, журналистлар күзлегеннән, башка белгечләр күзлегеннән бик мавыктыргыч, кызыклы заманда яшибез. Мин үзем өчен менә төп нәтиҗәне әле беренче көннекне ясадым. Без чагыштырмача тыныч тормышта яши дип уйласак та үзебезне. Безгә дә куркыныч яны икән. Беребезнең кадерен белергә икән. Һич югы гади генә саклану кагыйдәләрен белергә кирәк икән безгә. Менә анда белмибез бу чыкты. Менә мин шул төп нәтиҗә шул. Движуха китте. Менә шуны аңларга кирәк. Менә мин шул төп нәтиҗә шул. Быел патриотик тәрбиягә, менә гаиләгә күпме игътибар иткән булсак, патриотик тәрбиягә дә шуның катлык игътибар күп булды. Менә бу сөйләшү бик әһәмиятле сөйләшү ватанпәрвәрлек турында. Минемчә монда бит бу инде барыбызга да аңлашыладыр. Ватанпәрвәрлек ул гаиләдә башлана. Менә гаилә ялы дип әйттек. Безнең бит нәрсә җитми гаиләләрдә, минемчә ул нормаль аралашу җитми. Һәм гаиләләр генә түгел, монда гомумән кешеләр арасында аралашу культурасы юкка чыкты. Менә кайчандыр кайчандыр заманда кешеләр җыелышып сөйләшеп утыралар. Һәр кешеләр җыелышалар да бөтенесе телефонга карап утыра. Җыелышсалар. Һәм алар хәзер хат язмыйлар, алар аралашмыйлар, алар телефоннан гына аралашалар. Һәм менә бу балаларга да күчте. Һәм балалар белән сөйләшкәндә генә, мәсәлән, балалар бабалары белән сөйләшкәндә генә алар гаиләнең традицияләре белән таныша, алар ниндидер үзебезнең халыкның ниндидер гореф-гадәтләре белән таныша, һәм тарих белән таныша. Менә монда тарихны да роль бик зур тәрбиядә һәм менә шушы ватанпәрвәрлекне тәрбияләгәндә. Тарихи мисаллар, тарихны өйрәтү, тарих белән таныштыру. Менә быел узган ел булды, без менә узган елны искә төшерәбез бит инде. Муса Җәлил Гайнан Кормашның җәзалап үтерелүенә 80 ел булды. Менә ул датаны искә төшергәндә без мәсәлән балаларга аны турында сөйләргә тиеш. Бу бит инде чын мәгънәдә тәрбияви дә, бөтен яктан да бик файдалы чара. Һичшиксез кино чыкты шунага багышланган. Кара урман турында аерым сөйләшергә мөмкин. Менә бу менә шундый мисалларда тарихны пропагандаласак, үзебезнең гореф-гадәтләребезне пропагандаласак, гаилә турында күбрәк сөйләсәк, балалар белән күбрәк аралашсак, үзара күбрәк аралашсак, ул вакытта менә ватанпәрвәрлек дигән нәрсә, ул тик ясалма гына булмый ул. Ул тик өстән генә төшереп булмый бит инде ватанпәрвәрлек хисләренә. Искәндәр абый, гаиләдә, әтиянидә үзендә булмаса ватанпәрвәрлек, ул бит инде үзендә булмаганны баласына бирә алмый. Менә минем аннары бер фикерем бар, бәлки мин ялгышамдыр. Минем фикерем 90-нчы елларда бит инде дәүләттән аерылды, анда хаос башланды. Менә мин 90-нчы елларда үскән, яшьлегем 90-нчы елларда булган кеше. Шунлап та менә ни өчен мин уйлыйм, элекеге безнең әтиләрдә булган үзеңнең илеңне ярату һәм горурлану, чөнки дәүләт аның турында кайгырткан, укырга керткән, улаңа эш белән тәэмин иткән. Безнең чорда без менә 2001дә бетерде мәктәпне, безгә бер нәрсә кирәкмәде. Республикасын яратып, безне үстерделәр. Ватанпәрвәрлек ярату. Илнар әйтмешли, өмет яшәткән. Ике яклы була. Ватанпәрвәрлек. Менә балалар бүгенге бик алар гади кешеләр. Аларга әз генә мәхәббәт бирдеңме, алар ватанпәрвәрлек булды. Әгәр дә ул үзенең бер нәрсәгә ярамаган дустының уна артык игътибар бирелгән күрә, яки аның бер кадәр эшләмәгән әтиясен аны кылсан җип белән мәктәпкә куйган күрә икән, син бу балада ватанпәрвәрлекне тәрбияләү бик авыр. Фән турында сөйләшергә җәмәгать. Менә фәнни, технологик үсеш елы булды. Аслында искә төшерергә кирәк, һичшиксез. Менә безнең гыйльми ниндидер дөньяның авырткан мәсьәләләрен хәл итеп булдымы?
Әлбәттә, мин монда бөтен теге фәнни технологиялар өчен җавап бирә Җавап алмыйм. бирә- Мин гуманитарий кеше, әйме. Ләкин чыннан да менә бу без үзенә күрә бер импульс булды. Безнең фәннәр академиясында бик нык фәнни тормыш җанланып китте, һичшиксез. Бөтен яктан да гуманитарийлар да шул исәптән бу хәзер бу эшкә бик нык катнашып киттеләр, әйме. Ләкин минемчә монда хәзер менә яңа технологияларга бик зур Ясалма фәһемнең менә ясалма соңгы елы фәһем, цифровизация, компьютеризация һәм һичшиксез фәннең конкрет сәнәгать белән аралашу мөмкинчелекләре хәзер алар бөтенсә бик тә игътибар үзәгендә. Минемчә бу ел бик бу очракта бу күзлектән караганда бик тә файдалы һәм бик нәтиҗәле булды. Рәхмәт. Менә шундый нуктада сафлашабыз. ясап бетерә алмаслык нәтиҗәләр, ләкин барыбер аңлаган кеше аңлады. Бик зур рәхмәт сезгә, кадерле кунаклар. По-моему, с пересняли.